Артур, нишлисең син? Уйлыйм. Урындыкка менепме? Төш, ватасың бит. Менә бер кеше сәяхәт итә. Ул велосипедта бара. Аның тизлеге сәгатенә 12 километр. Шәһәргә кадәр 48 километр ара бар. Бу юлны сәяхәтче ничә сәгатьтә үтәр? Һәм ул кызмы? Егетме? Анысы нәрсәгә кирәк? Кыз да егет тә бер үк тизлек белән бара ала. Кыз булса, ул фото ясарга туктый. Бик кызык инде. Алайса ул көндез барамы, кичме? Тауға менәме, таудан төшәме, тауға моны бик авыр. Аның ашыйсы киләме? Ашыйсы килсә, ушак ягырга кирәк. Без җәен походта булдык. Ушак ягу җиңел эш түгел, бик озак. Ашка үлә яздык. Менә! Ашамлыклары булмаса, аңа балык тотарга кирәк. Бер вакыт мин кич буе яр буенда утырдым. Бер балык та эләкмәде. Сез? Нәрсә? Минем ауга да барганым бар. Нишлисез сез? Мәсәлән, шешәбез. Бер юлчы велосипедта бара. Аның тизлеге сәгатенә 12 километр. Ул ничә сәгатьтән шәһәрдә булачак? Ул кызмы, малаймы? Тауга менәме? Таудан төшәме? Көндезме, кичме? Аның ашыйсы киләме? Ушак ягамы? Ризык әзерлиме? Палатка корамы? Бер ни дә аңлашылмый. Ул 4 сәгатьтән шәһәрдә була. Сез бу мәсьәләне шишеп бетергәнче. Ничек? Гап-гади бит. Юлны тизлеккә генә бүләргә кирәк.